Жанлы гараж кабызылды. Элек-электен уйлап табучыларга жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Мәрхәмәтлекне арттыру. Күнегүләрне бергәләп дәвам итәбез. Гараж! Яңадан йокларга ятсам ярыймы? Нигә кирәк ул безнең мәңгелек гараж энергиясе эшләтә бит? Нигә кирәк ул күнегүләр? Үзең беләсең, миндә бит корылган гиперкул бар. Ачабызмы? Тизлекне арттыр, Тимми! Әйдә тагын! Менә бит, Хәзер үк тикшерү уздырырга кирәк. Нинди тикшерү? Сеңлек эшебезгә яңа батарея кирәк. Баш инженер ни диярсең? Минемчә бу фикер инжир. Ә мин әлегә иртәнге йокымны туйдырырга киттем. Әйдә, апгрейдка. Кулланмада улай диелмәгән. Шулай язып куегыз. Тяга, күтәр әйдә. Яшәсен апгрейд. Иске батареяларны юк итәбез. Матур әйтеп җибәрәбез. Батареялар кырылды. Йөреп килергә вакыт, сеңлеккәш. Нәрсә? Әни, мин йокламыйм. Әйе, Тимми, бу төш түгел. Хәзер машина элдерәчәк кенә. Куәте җитәрме соң? Үземне шундый куәтле итеп тоям. Көчем ташып тора. Минем хуҗамның исе китәчәк. Хуҗаның? Газга бас, сеңлеккәш. Тормоз куйдыгызмы? Тормозга бас, сеңлеккәш. Тормозга бас. Абый, булдыралмыйм! Менә бит, Оба, син ни хәл, машина? Исәнме? Тагын батарея утырды. Хуҗамны шундый сөендерәсем килгән иде. Минемчә, тагын тикшерергә кирәк. Әйттем бит мин. Миндә шулайча бар идем. Менә инде, кабат батареясы утырды. Хуҗам белән бергә рәхәтләнеп кушырбыз дигән идем. Эй, йөрербез димәкче идем. Хуҗасы белән кушырга. Тагын батарея утырды. Үземне шундый куәтле итеп тоям. Миндә шулайча бар иде. Хуҗам белән рәхәтләнеп кушырбыз дигән идем. Ни эшләргә икәнен беләм. Гараж! Нәрсә? Әни, мин йокламыйм. Синең ярдәмең кирәк. Тимми, мин әзер. Ти-музыка! Тагын кылана.
Мәңгілік гараж энергиясы вақыты жетті. Үз тамғабызны қоябыз. Грейтланды бұ! Рахмет, баш инженер Тимми. Рахмет, инженер Икслар. Қазір мен Хужам білән бірге йөри һәм куша алачакмын. Дүниядағы ең қимбәтлі ягулық кемнеңдер хыялын тормышқа ашыру теләге. Шулай дип язып қоймазго. Гаражның һаман шул апгрейд булыр инде. Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде. Текстны укыдылар Алина Мөдәрисова, Дилүс Хуҗахмәтов, Артур Шәйдуллин.